Исәнмесез, саумысыз, дуслар. Безнең бүгенге кунагыбыз популяр автор башкаручы Ринат Рахматуллин. Исәнмесез. Исәнмесез, дуслар. Хәерле көннәр. Ринат абый, сезнең турында өйләнгәнче алавилас булган дигән сүзләр йөри, дөресме ул? Минем турында нәрсәгә сөйләмиләр, нәрсәгә әйтмиләр. Но кызларны яратмаган мужик түгелдер ди ул. Кызларны яратырга кирәк. Мин беләм, хәтта сезнең хөрмәтегезгә бер ханым улына исемләп кушкан икән. Аның фамилиясе Рахматуллина. Да, ул миңа визит чыкты инде вакытлар. Телефоннан шалтыратып, менә минем скоро бала туа. Мин аны сезнең исем белән кушам. Ана ул Ринатка инде хәгыйтә инде бер 13-14 яшьләр булгандыр инде. Ул концертларга килә минем. Күчтән эшләр алып килә. Шуңа күрә Гүзәл Рахматуллина менә ул минем туган да түгел, минем бер кем дә түгел. Просто менә фанат, одна фамилиясе. Ди кызыклы тарихи, халык белән эшләгән кеше турында һәр вакытта да төрле имеш-мимешләр, сүзләр йөри бит инде. Күңелегезгә барбер дә кайсы әйберләрне якын аласызмы, яисә инде хәзер тынычрак карыйсызмы? Ну, мин элегрәк бик якын аладыр. Bütün каждый комментарийны, каждый минем турында булган тискәре информацияны авыр кабул итәдер. Хәзер миштәр мине менә Динара өйрәтте инде, игътибар итмә, кемнең хәленнән килми, кем инде булдыра алмый синең кебек, шуларны яза, кемнәрнең эше юк, кемнәр неудачник дип, менә мин бу әйбергә җиңел карыйм. Вообще язсыннар. Значит, мин исән, мин кемгәдер кирәк, мине кемдер тыңлый, кемдер карый мине. Артистлардан кемнәр белән сез аеручада дус, кемнәр белән аралашып, шалтыратышып торасыз? Вадим Захаровлар белән сөйләшеп торабыз, Илгәрәй белән постоянно связьдә, Рифат Зарипов белән сөйләшеп торабыз. Болай теге яхшы отношениедә менә шул. Bütün артистлар вообще. Bütün хөрмәт итәм. Алар да артистлар да мине хөрмәт итәләр. Бармы шундый артистлар, мәсәлән, радио, телевидение тыңлаганда берәрсенең клибы яй җыры яңгырый да һәм сез теге шалт кына үзеп куясыз? Бар. Ну, популярныйлар дип әйтмим. Мин дә теге топовыйлар дип әйтмим. Нәрсәсе ошамаска мөмкин? Ну, вообще җыр ошамаска мөмкин. Менә бит как автор башкаручы, как композитор, җырның эчтәлегенә, җырның киенә игътибар итәм инде. Ну, була шундый моментлар, кайбер җырны вообще менә тыңлыйсы да килми. Аны ничек менә мин просто удивляться итәм, ул җырны нәрсәгә дөньяга чыгарып торырга, когда аның бер нәрсәсе юк. Акча түләп. Акча түләп, күп расходлар ясап, анда җырның мәгънәсе кирәк, җырның матурлыгы кирәк. Шуңа күрә дә бар минем шулай сүндерәм дә куям. Бу җыр түгел инде, иди. Мәсәлән, бер җырны шулай искә төшерә аласызмы? Кайсысын соңгы мәртәбә аша күчереп куйдыгыз? Тыңлыйсыңыз килмәде. Ярай, мин кишсен. Үзегә сабын җырлар. Үзе пиар итәйин. Бер мәгънәле җыры юк, бер нинди ни юк. Популярный булыр өчен иң беренчедән необычный тавыш кирәк, шулай. Необычный тавыш кирәк, харизм кирәк икенчедән. Өченчедән бер хитовый җыр кирәк, шулай. Менә шулар шул критерий гына хәтта булса да инде халык сине, халык мәхәббәте кирәк. Халык сине кабул итә. Вот тогда можно быть популярным.